исемләнгән 3-нче Бөтенроссия милли театрлар фестивале узачак. Әлеге фестивальне искә алуыбыз юкка гына түгел, чөнки анда республикабыздан Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрда катнаша. Шул уңайдан бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Габдулла Кариев исемендәге театр актриса Лилия Низамиева. Лилия ханым, ассаламу алейкум, хош килдегез. Ва алейкум ассалам, Аллаһ шөкер. Аның фестиваль турында сөйләшкәнче без әлеге менә тәмле булсын сәхифәсен карап үттек. Сез менә шәхсән гаиләгездә иртәнге ашка нәрсә пешерергә әзерләргә яратасыз? Ботка. Уйызны гадәткә кергән, файдалы булсын өчен дип ботка. Грозныйга әйләнеп кайтыйк. Әлеге фестивальдә сез инде 2нче тапкыр катнашасыз. Ахыры ошап китте, чөнки быел да сезнең труппа инде хәзерге вакытта Чечня Республикасында. Шуннан да чакыру килдеме, үзегез ният белдердегезме катнашырга? Анда дөресен әйткәндә без ниятне белдердек, әйеме? Ләкин менә бик нык сайланып безнең спектаклебезне тәкъдим иттеләр. Без инде бик яраттык ул Грозный шәһәрен. Искиткеч атмосфера. Мин анда шунда туганмын кебек, үз мөхитемне тапкан кебек кунак булып йөрдем, рәхәт. Кайсы яктан ул сезне шул кадәр шаккаттырды һәм үзенә җәлеп итте? Шәһәр тыныч, рәхәт. Һәм шул ук вакытта спектаклебезне без тамашачыга тәкъдим иткәч, бик рәхәтләнеп кабул иттеләр. Алар телне аңламасалар да, менә былтыр мәсәлән, мин былтыргы хикмәт әкиятләре спектакле хакында сөйлим. Бик матур җылык итеп кабул иттеләр. Безнең анда былтыр барабызмы, бармыйбызмы бик күп сораулар иде. Без соңгы минутка хәтле кузгалабызмы, без юкмы? Менә шул пандемия сәбәпле җәмәгать. Безнең артистларыбыз һәм тех состав кешеләре авыру сәбәпле шулай ук без тулысынча спектакльне күрсәтә алмадык. Хикмәт әкиятләре ул 2 өлештән тора. Без тәкъдим иттек 2нче өлешен. Балалар өчен ул бәйрәм кебек тоелды. Чыннан да 2нче өлеше аның менә шул бәйрәм кебек кабул ителә. Быел нинди спектакль күрсәтеләчәк? Быел Һәм бүген әлеге спектакль уйналачак алда бирсә? Мостай Карим повесте буенча озын озак балачак диелгән спектакль. Аны махсус чакыртылган Салават дәүләт башкорт театры баш режиссеры Илсур Казакбаев куйды. Куючылар да әле Башкортстаннан. Һәм дә инде бу әсәрне куйган вакытта билгеле, бу әсәргә иң беренче итеп заманында Рифкат Исрафилов мөрәҗәгать итте. Һәм куелышы да бүгенге көндә дә тамашачы белән рәхмәтле булып тамашачы аны искә ала. Шуңа күрә безнең максат дигән иде Илсур Казакбаев яңа яктан ачырга бу әсәрне. Лилия ханым, әйдәгез тамашачыларга да спектакльдән үзек күрсәтеп алыйк, аннары дәвам итәрбез. Әйдәгез.
Biz maxsus bu zikni muzikada berdik, sirlilikni saqlab qalır için. Şundan da forumusu uzunçelikle, hemen şu icad türkümüne ihtibar tezkiler, rejissörünü biz anladık. İlsur Qazaqbayev ekanligi spektaklning qo'yilishida to kimlar kuch to'kdi. Шулай ук көпчілік шырақта алар Уфадан. Мәсәлән, рәссам ул Мәҗит Гафури исемендәге Башкортстан Академия драма театрының баш рәссамы Альберт Нестеров, хореограф Ольга Даукаева. Шулай ук Башкорт композитор берлегенең оешмасында берлеге әхеле ул да булса композитор Мәгилә Мәҗинова, ут рәссамы Илшат Саяхов. Менә шул ижад төркеме берлегендә менә искиткеч спектаклебез дөнья күрде. Сезнең театр инде ул читтән килеп эшләгән режиссерлар белән эшләргә бик ярата. Бик активсыз ул юнәлештә. Менә бу төркем белән эш ничек башкарылды? Бу төркем белән аны мин бик артык белеп бетермим, ләкин Илсур Казакбаев килүгә үк кастинг формасы кулланды, кастинг үткәрде. Һәм бик күп алымнар белән эш итеп карады. Менә бу алым күзәткән алым, ул да бик озак эзләнү нәтиҗәсе. Аны булай теге ничегрәк әйтим. Менә мин мәсәлән бу әсәр белән мәктәптә укыганда танышкан идем. Алланың рәхмәте яусын татар теле укытучыбызга. Һәм ул әсәр миңа бик нык тәэсир итте. Мен инде шул күңелле вакыйгаларны күз алдыма китерә идем, кино караган кебек. Мен ул образларны тере кешеләр иттереп кабул иткән идем. Һәм минем концепция менә бу Илсур Казакбаевның алымына бөтенләй капма-каршы килде. Әйе бит, мин көтмәгән идем бу әсәрне булай да ачырга мөмкин дип. Һәм мин бик кызыксынып карап утырдым. Баштан кабул итәргә бик әзер түгел идем. Кабат карадым бу спектакльне. Искиткеч спектаклебез. Әйе, менә Алмаз дөрес әйтеп китте. Сезнең театрда төрле режиссерлар эш итеп карый. Әмма менә башка республикадан әле андый хәл булганы юк иде. Башкортстанның сәнгать әһелләрен җәлеп итү идеясы ничегрәк туды? Мустай Кәрим булганга гынамы? Юк, без һәр режиссерга, һәр иҗат әһленә бик шатбыз, әйеме? Бик кызыклы. Миңа калса, менә безнең театрыбызның баш режиссеры Ринат абый Аюпов, ул инде менә шул традицион театрның традицион спектакльләр иҗат итә. Һәм яңа килгән режиссерлар белән, бигрәк тә яшь режиссерлар белән эш итү безгә шулай ук бик күңелле. Бу профессияны яңадан ачу кебек, инде тәҗрибә дә бар кебек, әйеме? Менә яңа кеше белән эшләү ул тагын бүтәнче. Быелгы менә яңа дидегез, быелгы яңа сезонга әзерлек барамы? Качан ачыласыз һәм нинди премьерлар көтәчәк безне Алла бирсә? Безне менә былтыр мәсәлән санап киткән идек, 6 премьераны тәкъдим иткән без тамашачыга. Быел инде шулай ук безнең бик тәкъдимебез бик зурдан дияргә була. Премьераны ялгышмасам без ачып җибәрәчәкбез. Сөннәтче бабай Гаяз Исхакый әсәре Сөннәтче бабай белән. Шулай ук без шулай ук яңа режиссерларны, рәссамнарны, хореографларны гына түгел, без хәтта үзебезнең труппага яңа артистларны кабул итәргә шат. Менә Сәрите Вашим, ул Сөннәтче бабай спектаклендә безнең яраткан артистыбыз. Мин регалияларын әйтмим, аны үзегез һәр кеше белә, һәр кешегә мәгълүм ул Әсгар абый Шакиров. Onun белән бергә эшләгән юк иде. Ул тәҗрибә дә, ул мәктәп дә. Безнең артистлар бик рәхәтләнеп. Шуннан да без театрга йөрүгә сусадык. Ниһаять инде сезоннар ачылсын иде. Без инде килербез иншалла. Сезнең белән шул ноктада саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт килүегезгә. Рәхмәт. Грозный әйбәт итеп спектакльнәсеннәр, киләсе сезон уңышлы булсын. Амин. Менә шундый яхшы теләкләрдә без тапшыруыбызны дәвам итәбез.